Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Зиннуров Ирек Хайдаровичның безгә районыбызга бирә торган бүләге. Монда инде 500 масканы без тапшырасыбыз килә үзебезнең хәрби комиссариатка, чөнки бүген көндә анда хәрби чакырылыш бара. Һәм инде анда комиссия үтү өчен бик зур ярдәм булып тора безнең өчен. Шуңа кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәтләребезне җиткерәбез. Маскалар булмаганнарга тапшырачакбыз. Аларны 2 сәгать сайын алыштырып торырга кирәк. Комиссия үткәндә һәм юлда автобус белән барганда 6 сәгать барасы юлда тоже 2 сәгать сайын алыштырып маскаларны кулланачакбыз. Быел язгы чакырылышта 50-гә якын җегетләребез армиягә китәчәкләр. Аларны шулай администрация булышы белән Казаннан депутатлардан кайткан повесткаларны бирәбез һәм Казаннан военный комиссариаттан кайткан перчаткаларны бирәбез, дезинфекция үткәрәбез, ишек тоткалары чүпрәк белән урап куелып, астера 300 белән обрабатывать итеп тора и бүлмәләребез 2 сәгать сайын проветривание ясыйбыз һәм дезинфекция үткәрәбез. Җегетләребезгә дистанция куелган араны тотабыз, температураны үлчәгәч тәннең җылылыгын. Әгәр дә югары температурада җегетләр булса, аларны военкоматка кертмәбез. И аларга тәкъдим итәбез хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә. Калган җегетләр медкомиссия үтәләр дә сау сәламәт булган җегетләребезне 25 май көнне хәрби хезмәткә озатачакбыз. Автобус килә Казаннан, ул да шулай ук дезинфекция үткән автобус, аларның накладны кыятлары булырга тиеш. Булмаса, безнең үзебезнең көч белән булган растворлар белән, дезинфекцияләүче команда белән, анда 3 кешедән тора. Алар белән кереп дезинфекцияны автобуска җегетләрне утыртып хәрби хезмәткә озатабыз. Казанда сборный пунктка килеп җиткәч, аларның барысын да тикшерәләр, коронавируска тест үтәчәкләр. Берсе дә үтмәенчә сборный пунктка кертелмәячәк. Калининградтан алып, Камчатка хәтле Крымга да хезмәткәргә барачаклар. Сибир якларына да барачаклар. Бөтен якын тирәгә Казанга да, Уфа ягына безнең битендә ниебез бар. Подшефный часть Алкинада, ул частька да 6 җегетебез водительләр узатачакбыз хезмәткәргә.